Hayırlı gün исәнмесез. Яңа Гасыр каналында Канун, парламент, җәмгыять программасы. Алдагы 25 минутта атнаның парламент эшчәнлеге, дәүләт сайты тормышы белән бәйле сәяси, иҗтимагый вакыйгалар турында бәян итәрбез. Шәршәмбе Фәрит Мөхәммәтшин Бердәм Россия партиясе рәисе Дмитрий Медведевның Казандагы иҗтимагый кабул итү бүлмәсендә халык белән очрашты. Парламент рәисенә Мариупольдән күченергә мәҗбүр булган гаилә мөрәҗәгать итте. Алар югалган документларын яңарту мәсьәләләре белән кызыксына. Яңадан ясатырга һәм Россия гражданлыгын алырга телиләр. Эвакуация вакытында әбиләре дә югалган. Бүгін аны эзләү белән мәшгульләр. Вы куда-то обратились уже? Мы ходили в миграционку, нам бы попробовать побыстрее документы, и чтобы поехать в Мариуполь. Маму найти. Наши ребята могут... Безнең хезмәткәрләр сез биргән барлык адресларны тикшереп чыга ала. Без әниегезне табарга ярдәм итә алабыз. Шулай ук Фәрит Мөхәммәтшинга Биектау районы Семиозерка авылы көнен үткәрүдә ярдәм сорап мөрәҗәгать иттеләр. Дәүләт советы рәисе кирәкле ярдәм күрсәтеләчәк дип җавап бирде. Ә Казанның Мәрҗани мәчете ансамбле солисты Наиля Сафиуллинага чыгыш ясар өчен тиздән яңа читек бүләк итәчәкләр. Техникум народных художественных промыслов пошьют вам национальную обувь на безвозмездной основе. Такая установка, договоренность есть. Это хорошо было бы. Мерки для определения размера уже сняли. Да. Мне сказали. Ориентировочный срок изготовления в июле месяце. Алар туган тел сагында торучы һәм милләт язмышы өчен җаваплы шәхесләр. Бу атнада Казанда татар теле һәм әдәбияты укытучыларының 8-нче Бөтенроссия съезды узды. Президент Рөстәм Миңнеханов, Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев катнашында пленар утырыш узды. Илнең 22 төбәгеннән 500-гә якын делегат туган телне өйрәтүдә яңа алымнар, яңа федераль стандартлар нигезендә татар телен укыту методикалары, белем бирүне оештыру, милли кадрлар тәрбияләү турында сөйләште. Максат балалар бакчасыннан алып югары уку йортына кадәр туган телне камил өйрәнү өчен шартлар булдыру. Бу юнәлештә Татарстанда күп кенә яңа проектлар бар. Аларны теләгән һәркем куллана ала. Туган телне саклау һәм үстерү турында алдагы репортаж. Шаятта белән бу телне саклау менә безнең юл. Әнә шундый шигырь белән Шаян ТВ йолдызлары съезд делегатларын каршылый. Тәүлек дәвамында татар телендә сөйләүче телеканалның яшь тамашачыларны туган телгә өйрәтүдә роле зур. Сәйдәш мәдәният үзәге фойесында милли киемнәр, татарча дәреслекләр тәрҗемә итү өчен яңа проектларны тәкъдим иттеләр. Барлык эшләнмәләр, фалфаклар, түбәтәйләр, изүләр, алар бөтенесе 6-нчы мәктәп укучылары кеше белән әзерләнгән, ә инде безнең горурлыгыбыз булган Залда бөтен Россиядан килгән татар теле һәм әдәбияты укытучылары, төрле төбәкләрдән аларны Казанга җыйган съезд 1994 елдан алып 4 елга бер уза. Максаты балаларны кызыксындырып, телебезгә мәхәббәт арттыру, төпле белем бирүгә шартлар булдыру, килеп туган мәсьәләләрне уртага салып сөйләшү. Хукукый документларда телне өйрәнүгә комачаулаучы киртәләр бар. Быел Россия Мәгариф министрлыгы белем бирү программаларын раслый. Тик тәкъдим ителгән уку планнарының кайберләрендә туган тел һәм әдәбияты фәннәре гомумән юк. Мәгариф өлкәсендә туган телебезнең ныклы урынын саклау максатыннан президентыбыз Рөстәм Нургали улы республика җитәкчелеге депутатлар корпусы тарафыннан федераль үзәк беренче чиратта Россия Мәгариф министрлыгы белән эшлекле очрашулар узды. Нәтиҗәдә уку планнарында дәресләр санын арттыру зарурлыгы танылды һәм якын арада бу үзгәрешләр гамәлгә керәчәк. Мәктәпне тәмамлаучылар өчен татар телендә бердәм дәүләт имтиханын биреп, аның нәтиҗәләре буенча вузга керү мөмкинлеген булдыру да көнүзәк мәсьәлә. Бүген татар теленнән имтихан тапшырсаң да, аның белән вузга кереп булмый. Республикада быел аның бер генә укучының сайлавы да шуның белән аңлатыладыр. Шуңа карамастан Татарстанда милли кадрлар әзерләү буенча махсус президент программасы тормышка ашырыла. Нәкъ 4 ел элек республикабыз президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов карары нигезендә институт базасында би һәм полилингваль, ягъни ике һәм күп телле педагогик кадрлар әзерләүгә старт бирелде. Узып баручы уку елында әлеге проект кысаларында 519 студент белем алды. Бу Россиядә һәм без аралашкан илләрдә аналогы булмаган уникаль проект. Балалар өчен уку бушлай, барлык чыгымнарны республика үз өстенә ала. Моннан тыш, көндезге бүлектә укучы студентларыбыз 15 мең күләмендә стипендия ала. Туган телдә югары белем алыр өчен ныклы әзерлекне балалар бакчасыннан ук башларга һәм урта мәктәптә төпле нигез салырга кирәк. Моның өчен бакчаларда саф татар төркемнәре булу шарт. Саф татар мәктәпләре кирәк ди укытучылар.
Казанда шундый бердән-бер уку йорты Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге 2нче гимназия проекты һәр балага теләсә кайсы фәнне татарча үзләштерү мөмкинлеген булдырган. Татарча онлайн мәктәп дәресләрен золдан тәкъдим иттеләр. Йөздән бер вакланмасы. Ләкин без аны сүз белән язмыйбыз. Аның өчен без менә бу билгеләмәне кулланабыз. Теләгән кеше укытучымы, әти-әниме, олы яшьтәге мәктәпне күптән тәмамлаган кешеме, баламы, булар барысы да чиксез рәвештә безнең платформага кереп, андагы тупланган барлык видео дәресләрне, презентацияләрне, дәрес эшкәртмәләрен, шулай ук тестларны, биремнәрне үзе куллана ала. Чит төбәкләрдә дә татар телен өйрәнәләр һәм бездәгедән ким түгел. Чувашиянең Тукай мәктәбе шуңа ачык мисал. Туган тел дәресләре 1нче сыйныфтан алып 11нче сыйныфка кадәр 3 сәгать исәбеннән укытыла. Ульяновсктагы мәктәпләрдә татар мөхите булдырырга ярдәм сорап президентка мөрәҗәгать иттеләр. Татар мөхитен чагылдырган рәсемнәр юк, картиналар. Безнең Лутфулла Фаттахов, Харис Якуповларның менә дигән Сабанту, Игеннәр өлгерде, аннары кунакка барып кебек менә дигән картиналар бар. Менә шуларны эшләп төбәкләргә таратсагыз, без бик сезгә тагын да рәхмәтле буларак. Безгә ул бик кирәк, балалар бакчаларына һәм мәктәпләргә дә. Президент үз чиратында туган телне укыту өчен шартлар булдырырга тырышачакбыз диде. Укытучыларның квалификациясын күтәрү, аларга махсус курслар оештыру буенча да эш бара. Безнең квалификация менә бу телне укытучыларның әле бөтен җирдә дә бер тигез түгел. Шуңа күрә районнардан укытырга да ип бермиләр. Акчасын түлибез, бөтенсен эшлибез. Шуңа күрә бу мәсьәләдә район җитәкчеләренә, шәһәр җитәкчеләренә дә күрсәтмә бирбез. Бу бергә эшләтәләр. Менә шушында килгән безнең делегатларыбыз, әле Татарстанга түгел, бүтән өлкәләрдә дә. Һәммәгезгә дә бик зур рәхмәт. Менә шулай үзебезнең телебезне шулай яратып эшләгәнебез өчен. Әгәр дә без булмасак, ул бер шәй дә кирәк түгел. Рөстәм Миңнеханов республикада яшәүче халыкларның туган телләрен саклау һәм үстерү комиссиясе рәисе Марат Әхмәтовка рәхмәтен җиткерде. Минтимер Шәймиев сүз алып, тел сагында торучы, гырыф-гадәтләрне балаларга сеңдерүче мөгаллимнәрнең хезмәтен югары бәяләде. Инде генә авыр еллар булмасын. Үзебезнең милләтебезне саклау өчен дә инде башка республикаларда бигрәк тә инде алар белән матур иттереп, уртак тел табып эшләүнең бер нәтиҗәсе менә бүген күренеп тора. Җиңел эш түгел. Җиңел була алмый. Әгәр дә барыбыз да бердәм булып, берләшеп, үзара аңлашып, инде эшләсәк, менә әле карап торабыз, күп нәрсәгә ирешеп тә була. Утырыш узагында президент туган телне өйрәтүдә фидакар хезмәтләре һәм зур казанышлары өчен иң тырыш укытучыларга дәүләт бүләкләре тапшырды. Делегатлар арасында мактаулы укытучылар үз эшләренең осталары җыелган. Бу съездга килүем минем өчен бик зур бәхет. Инде алда тагын 45 ел эшлисе түгел, ләкин киләчәктә эшли торган елларымны тагын да уңышлырак итеп, тагын да тәмлерәк итеп, китер алдыннан үземнән саклана торган укучыларымны татар теле укучылары әзерләп, журналистлар әзерләп китәсем килә. Һәм киләчәк үткәндә дә андый уңышларым зур булды. Üçüncü buğan indi okutuşlar vekili bulam, əbi babaylarım da okutuşlar buldular, əniyim de tatar tili okutuşusu bulup, layıqlı yolga çıkıp indi, hazırki günde indi, bizim arada bulmasa da benim için bir şatlanadır deyip, özüm de indi bütün ömrümni balalarga tüplü bilim, terbiye birüge bağışladım. Түбән Новгород өлкәсенең Кызыл Октябрь районы Ырбишчә урта мәктәбендә спонсорлар җәлеп итеп, менә шундый татар теле һәм әдәбияты сыйныфларын булдырганнар. Хәзер монда диварлар да милли бизәкле. Татар телен саклау өчен гаиләдә генә түгел, мәктәптә дә кирәк дип уйлыйм. Икесе дә бергә параллельно барсалар, башлангыч класслардан, детсадтан ук ул әйбәтрәк була. Бу атнада Дәүләт Советы тормышы депутатлар эшчәнлегендәге кайбер вакыйгалар турында кыскача безнең махсус сәхифә Парламент көндәлеге.
Татарстанда һөнәрләр навигатор дип аталучы цифрлы платформа булдырачаклар. Ул кешеләргә эш урыннарын табарга ярдәм итәчәк. Бу мәсьәләне Татарстан Яңа гасыр иҗтимагый хәрәкәте утырышында күтәрделәр. Ул Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин җитәкчелегендә үтте. Җыелышның төп темасы бүгенге цифрлаштыру заманында белгечләр әзерләү, яңа һөнәрләргә өйрәтү. Узган елларда ясалган нәтиҗә югары һәм урта һөнәри белем алып чыккан яшьләрнең 58% гына үз белгечлеге буенча эшкә урнашуын күрсәткән. Эш бирүче белән эш эзләүчеләр арасында элемтә юк ди җыелышта катнашучылар. Уку йортлары белән төрле оешмаларның һөнәр сайлау юнәлешендә бергәләп эшләүе кирәк дип ассызыкланды. Рустам Нургалиевич не раз поднимал этот вопрос, когда мы связывали, школы, выпускные классы с теми вузами профориентированными, с которыми они заключают соглашение и проходят практику и начинают уже в школьных стенах школ своих выпускных знать, чем будет заниматься он, нравится ли ему это дело, пойдет ли он по этой специальности, на которую ориентируется. И это большая будет помощь нашей молодежи в выборе профессии. На мой взгляд, цифровая платформа навигации. Минем уйлавымча, Татарстан һөнәрләре навигациясе ул үзара хезмәттәшлек платформасы булачак. Анда һәр уку йорты төрле оешмалар мәгълүмат кертә алырга мөмкин. Барысы да бер урында булгач җайлы бит. Санкциялар белән бәйле бүгенге катлаулы шартларда бердәм булып эшләгәндә генә һөнәр сайлау, эш табу мәсьәләләрен уңышлы хәл итә алабыз. Казанда Бердәм Россия партиясының Татарстан төбәк бүлеге сәяси советы президиумы утырышы узды. Анда 11 сентябрьдә үтәчәк өстәмә сайлауларда Дәүләт Советына депутатлыкка кандидат булу өчен стратегик инициативалар үзәге директоры Дмитрий Анисимов кандидатурасын хупладылар. Татарстанның 32 муниципаль берәмлеге вәкиллекле органнарына өстәмә сайлауларда депутатлыкка кандидатлар да килештерелде. Актаныш җирле бүлекчәсе секретаре вазифаларын башкаручы итеп Илшат Вахитов кандидатурасын сайладылар. Утырыш ахырында Бердәм Россиянең яңа әгъзаларына билетләре тапшырылды. Шәршәмбе Фәрит Мөхәммәтшин Казанның Лобачевский исемендәге лицейында чыгарылыш кичәсендә булды. Лицейны тәмамлаган егет-кызларны тәбрикләде. Белем һәм тәрбия биргән өчен мөгаллимнәргә, әти-әниләргә рәхмәт җиткерде. 96 укучы аттестат алды. 26-сы имтиханнарда югары балл җыеп медальгә ия булды. Лобачевский исемендәге лицей 9-нчы ел КФУ составында эшли. Когда мы проводили парламентские уроки, посвященные 30-летию Конституции Республики Татарстан, я поразился активности ваших учеников, ваших учащихся. И теми вопросами, которые они мне задавали, я даже был удивлен. Они знают почти столько, сколько же я, который работал над этой Конституцией. И мне было очень приятно видеть подготовленных молодых людей. Татарстанда 4000 гаилә ана капиталын социаль ипотека буенча алынган фатир өчен түләгәндә куллана алачак. Июль ахырында Дәүләт торак фонды моның өчен гаризалар кабул итә башлый. Төп шарт ана капиталы бирелгән балага 3 яшь тулган булырга тиеш. 2019 елда Россия хөкүмәте торак шартларын яхшыртуга акча бирү тәртибен үзгәрткән иде. Пенсия фонды социаль ипотека буенча алынган фатирга түләү өчен ана капиталы акчасын күчерүне туктатты. Рөстәм Миңнеханов хөкүмәт рәисе Михаил Мишустинга мөрәҗәгать белән чыккач, федераль кагыйдәләрне кабат үзгәрттеләр. Для тех, кто не хочет 3 года ждать. 3 ел көтәргә теләмәгән кешеләр рефинансирование алымын куллана ала. Социаль ипотека буенча фатир алган кеше теләсә нинди банкка бара, кредит ала һәм ипотеканы шул акча белән түли. Бу очракта ана капиталы кредитны каплау өчен бирелә. Соципотечник может пойти в любой банк. Россия Дәүләт Думасына туризмны үстерү турында яңа федераль канун проекты кертелгән. Ул ял итүчеләрнең хокукларын яклауны күздә тота. Шулай ук туризм өлкәсендә аерым проектларны тормышка ашыручыларга мөмкинлекләр бирә. Документны әлегә Дума комитетларында депутатлар өйрәнә. Анда агротуризм, ягъни авыл туризмы дигән төшенчә дә бар. Авылга кунакларны җәлеп итүче фермерларга быел федераль бюджеттан грантлар каралган. Әйтик, балык бистәсендә маралларны, Биектауда тәвә кошларын күрергә, Чулманда я Идел буенда балык тотып ял итү өчен туристларны кызыксындыру һәм аларга шартлар булдыру өчен. Татарстанда авыл туризмының үсеше һәм грант таләпләре турында без авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Ришат Хәбибов белән әңгәмә кырдык. Ришат Рашидович, исәнмесез? Хәерле көн. Узган ел Россиянең туризм турында законына авыл туризмы дигән төшенчә кертелде. Һәм авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан фермерларга шушы юнәлешне үстерү буенча грантлар бирелә башлады. Менә Татарстанда аның күләме күпме? Аларга теләк белдерүчеләр бармы? Ничә кеше гариза бирде? Туризм белән авыл хуҗалыгында эшләгән предприятиеләр катнашырга бик телиләр. Аларның саны
бүгінгі күндә 20-дән артып кетті. Быелгы елда менә грантта катнашу өчен безнең республика 16 миллион акча бүлеп бирелде һәм шул грантны отар өчен беренче чиратта 8 хуҗалык дәгъва белдергәннәр иде. Аннан соң алар документларын әзерләгән вакытта 5-кә калдылар. Шул 5 әйтәбез дәгъваны без Россия Авыл хуҗалыгы министрлыгына юнәлттек. Конкурста инде безнең 2 фермер хуҗалыгы җиңеп чыкты. Ул КФХ Зиннатуллина Алексеевский районнан һәм КФХ Куддусов Биектау районнан. Аның инде тәртипләре бар. Бу конкурста катнашуның грантны утар өчен беренче чиратта үзеңнең авыл хуҗалыгы өлкәсендә эшли торган предприятиең булырга тиеш. Ул инде әйтәбез фермер гына түгел, башка авыл хуҗалык предприятиеләрдә катнаша алалар һәм бизнес проект булырга тиеш. Бизнес проектның тәртипләре һәм аларның сорый торган документлары безнең порядокта инде язылган. Беренче чиратта грантның күләме 10 миллионга хәтлек. Анда ул предприятиегә менә бу грант алганнан соң аны әйтәбез эшләп бетергәннән соң предприятиенең үсешенә ул йогынты ясарга тиеш. 8%-тан да 10%-тан да ким булмаган үсеш белән ел саен ул үзенең әйтәбез эш күләмен арттырырга тиеш. Һәм үзенең өлеше 10 миллион сумны алыр өчен бизнес проектның 25%-ын ул үзенең акчасы белән күрсәтергә тиеш. Ул акча булырга тиеш әлбәттә фермер хуҗалыгының яки предприятиенең расчетный счетында. Һәм шулай булганда гына бу грантта әйтәбез инде катнашырга була. Без 23-нче елга да 24-нче елга да инде әзерләнә башладык. Бик күп менә безнең эшли торган һәм беренче чиратта үзләренә үсешне булдыра торган фермерларыбыз безнең күп. Алар белән аңлату эшләрен алып барабыз. Сез бит әйттегез, 8 гариза килгән, алар арасыннан 2-се откан. Калганнары ни өчен туры килмиме? Үз счетларында акчалары юкмы? Менә нәрсә өчен туры килми? Россия Федерациясында инде иң беренче чиратта карый, аның инфраструктурасы бармы, юлы бармы? Анда машина белән әйтәбез килеп туктап буламы? Анда кеше килгәч бит инде аны кайдадыр барыбер ашатырга да кирәк, әйтәбез шунда җистергән продукцияны да сатып талырга кирәк. Бүтән менә шул әйберләрне карыйлар һәм иң беренче чиратта шул җирлектә аның рәсми рәвештә регистрациясе булырга тиеш. Бүтән таләпләрне караганнан соң алар балык системасы белән куялар. Без инде аңлатып киттек, кемнәргә нинди кимчелекләре булган яки нинди документлары туры килмәгән. Сез әйткәнчә, күбесенең аның үзенең акчасын да күрсәтә алмадылар. Менә шул кимчелекләрне бетергәндә, мин уйлыйм, Татарстаннан күбрәк безнең дәгъва белдерүчеләр киләсе елларда бу туризмда отарлар дип уйлыйбыз, һәм киләсе елга инде аның Россия Федерациясе буенча да акча күләме 1/1 арттырыла. Бу юнәлеш өчен ул бит әле яңа. Кирәк идеме ул? Менә моның туризм белән шөгыльләнү өчен авылга кунакларны җәлеп итү белән шөгыльләнгән фермерлар күпме бездә? Һәрбер фермер хуҗалыгы яки һәрбер авыл җирлегендә эшләгән кеше, авыл җирлегендә торган кешенең дә йортында килеп кунып китәргә теләгән шәһәр кешеләре дә бүгенге көндә күп. Чөнки табигатькә якынаю, хайваннарны күрү, балаларны тәрбияләү шәһәр кешесенә бүгенге көндә бик кирәк. Чөнки шәһәрдәге булган тормышның тизлеге, стресс дип әйтәбез инде, кешеләрне ничектер уйландыра башлады дип уйлыйбыз. Һәм шундый менә сорау барлыкка килде. Без бүгенге көндә әзер, без берничә менә илдә булганнан соң иң беренче чиратта менә Финляндиядә ул күптәннән инде оештырылган. Һәрбер фермерның кичкенә генә әйтәбез чәй эчә торган яки үзенең фермер хуҗалыгын караганнан соң туристларны кабул итә торган почмагы бар. Ул анда аларны кабул итә, чәй эчерә, сөйли һәм фотога төшерә, отчетын министрлыкка җибәрә дә, анарга инде субсидия тиз рәвештә кайта. Бер инде грант та кирәкми. Без дә шул дәрәҗәгә кайчандыр килеп җитәрбез дип уйлыйбыз. Кемдер инде шул җирлектә торып мал да карыйсы килә, балык тасы килә. Андый мөмкинлекләрне дә без уйлыйбыз киләчәктә булдырачакбыз дип.
камилләшергә кирәк әле безгә бу юнәлештә. Менә моның өчен нинди проблемаларны хәл итәргә кирәк дип уйлыйсыз? Чиратта без нинди проблемалар дип уйлыйбыз. Аның бит инде автобус белән килгәчтен яки маршрутка кергәчтен магазины да булырга тиеш, сувенирында сатырга тиеш. Монда авыл җирлегендә бер фермер гына катнашып булмый, ул килгәч бит инде аның авылында карый, Шистамы, Пөхтәме авылы, кешеләр килгәчтен шул җирлеккә тукталалар, фотога төшәләр. Без бергәләп муниципаль берәмлекләр белән һәрбер маршрутны караганда, әйтәбез, менә Тукай юлы маршруты бар. Ул өлкәдә дә үзебезнең фермерларыбызның эшләгән продукциясын күрсәтү буенча аерым бер алып барабыз, эшне алып барабыз. Без уйлыйбыз, киләчәге зур, әле грантларны беренче чиратта Россия Федерациясе уйнаткан булса, киләчәктә аны һәрбер субъектка үзләренә бирерләр дип, безгә бит инде җиңелрәк күрергә, күрсәтергә, аңлашырга һәм инде ул программа башланып узак еллар барсын иде. Кешеләр бер өйрәнгәчтен бит инде аны көтәләр, әзерләнәләр. Бер ел булып, икенче ел булмаса, ул кешедә ниндидер ризасызлык булдыра, ризасызлык тудыра. Шуның өчен без менә шул программаларны камилләштерү буенча үзебезнең тәкъдимнәребезне Россия Авыл хуҗалыгы министрлыгына да юнәлттек. Без сез әйттегез, шәһәр кешесе авылга барып, 1-2 көн кунып, әйтик, шулай балык тотып, шулай яшәргә тели. Менә аның өчен урын бармы соң, менә кунакханәләр кирәк бит әле, инфраструктура кирәк. Безнең авыл хуҗалыгы җирләрендә кунакханәләрне төзергә рөхсәт ителми. Менә бу юнәлештә ничек? Аның бит инде хәзер глэмпинг дигән төшенчә дә бар. Авыл җирлегендә һәрбер кешенең өендә инде 2 кешене, 3 кешене, 4 кешене кабул итәрлек аның мөмкинлеге бүгенге көндә бар. Чөнки күбесенең бит инде балалары үсте, өйләр матур итеп төзелгән йортлар, алар бар. Шул вакытта кунак йортлары төзегән фермерларның да безнең әйтәбез мөмкинлекләре бар. Менә грантның да менә бу суммаларын туристларны кабул итәр өчен, туристларга мөмкинлекләр тудыру өчен, инфраструктураны булдырыр өчен чыгымнарын тутарга мөмкинлек бирәчәк. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Идел елгасы буйлап Бөек Идел юлы дип аталган төбәк ара маршрутлар булдыру юнәлешендә дә эш бара. Аңа 7 төбәк, шул исәптән Татарстанда керә. Төбәкләргә су транспорты белән хәрәкәт итеп булачак. Корабларны үзебездә төзибез. Бу атнада Яшел Үзәннең Горький исемендәге заводында яңартылган метеорны суга төшерделәр. Яңа су транспорты 13 сәгать бер үзлексез йөзә ала. Ягулыгы шуның кадәргә җитә. Пассажирлар иминлеге өчен барлык шартлар да каралган. Тик бу судно Ханты-Манси автоном округына китә. Пассажирлар һәм экипаж өчен заманча бар уңайлыклары булган мондый су техникасын Татарстан өчендә төзергә җыеналар. Кайчан? Чулпан Касымова белеште. Bu şundan da tarihi vakıya, çünkü 2006 yıldan alıp Gorki ismindeki суднолар түзү заводу meteorlar түзүнө токтаткан була. Һәм узган ел яңадан башлап җибәрә. Һәм менә күргәнебезчә яңартылган метеорны бүген суга төшерделәр. Сүз уңайыннан завод 1961 елдан алып метеорлар түзү буенча Россиядә бердән-бер оешма була. Һәм ул 400 пассажирлар йөртүче теплоход чыгарган. Метеор 2020 элек чыгарылган теплоходлардан 9-нчы аерыла. Ул дөнья күләм стандартлар буенча эшләнгән. Сай җирләрдән дә йөри һәм җиһазландырылмаган яр буена керә ала. Пассажирлар иминлеге искә алып ясалган. Данное судно является не повторением. Бу судно искесен бер дә кабатламый. Ул өр-яңа схема буенча эшләнгән. Гидродинамик канатлары да бар. Алар элек тиз йөрүчле флотта кулланылмый иде. Бу метеор 8 сәгатькә исәпләнгән ерак сәяхәтләр өчен ягулык запасы 13 сәгатькә кадәр җитә. Салон киң, барлыгы 122 пассажир сыя. Кәнәфиләр уңайлы итеп эшләнгән. Аны кеше үзенчә көйли ала. Wi-Fi-дан кулланырга була. Багаж саклый торган урыннары бар. Шулай ук физик мөмкинлеге шикле кешеләр өчен дә уңайлыклар каралган. Яшь балалы әниләр өчен аерым бүлмәләр эшләнгән. Әлеге метеор Ханты-Манси автоном округына китәчәк. Хәзер Яшел Үзән заводында алар заказы буенча тагын бер судно эшләнә. Это не только Ханты-Мансийский автономный округ. Судно Ханты-Манси белән Ямал-Ненец автоном округында хезмәт итәчәк. Ул безнең Иртыш һәм Оп елгаларында ерак араларга да йөриячәк. Тиздән мондый судно Татарстан эчендә чыгарылачак ди җитәкчеләр. Бүген бөтен Россия күләмендә суда йөри торган суднолар буенча нык эшләр алып барыла. Әле аны без пока күрмибез.
Ләкин ул көннәрне озак көтәсе булмас дип уйлыйм. Мондай жаңа метеорлар бездә дә килеп чыгарлар. Очень интерес большой проявляет. Бу проект белән төньяк төбәкләр дә кызыксына. Күптән түгел генә Якутиядә Лена елгасында булып кайттык. Анда да безнең Яшел Үзәндә төзелгән метеорлар йөзә. Яңа проект аларга да ошады. Построены здесь. Әлеге судно тулысынча диярлек Россиядә җитештерелгән деталь һәм җиһазлардан эшләнгән. Кайбер детальләре генә читтән кертелгән ди конструкторлар. Тиздән аларның да аналыкларын булдырырга җыйналар. Бүгенге менә шушылар, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Нәкъ бер атнадан очрашканга кадәр мин Фәйрүзә Мәҗитова сезнең белән сау булашам. Кануннарны белегез, парламент тормышын күзәтегез. Сау сәламәт булыгыз.